Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Сауыктырып кына калмыйлар, тернәкләнергә дә ярдәм итәләр. Ветераннар госпиталендә бу эш ничек оештырылган? Чаллыда 30-дан артык алкомаркет ябыла. Яңа кагыйдәләр гамәлгә керде. COVID-19-дан тагын 2 үлем турында билгеле булды. 72 яшьлек Ират Буа район үзәге хастаханәсенә 2 яклы пневмония билгеләре белән вакытлыча йогышлы госпитальгә китерелә. Хроника авыруларының кискенләшүе аркасында хәле авырая һәм Ират вафат була. Икенче вафат булган пациент 77 яшьлек Мамадыш кешесе Ират хастаханәдән тыш 2 яклы пневмония белән Алабуга район үзәге хастаханәсенә озатыла. Пациентның җитди хроник авырулары да булуы ачыклана һәм аның гомере өзелә. Ике очракта да вирус лаборатория тикшерүләр нәтиҗәсендә расланган. Пандемия чорында республикада бу коронавирустан 57-нче үлем. Соңгы тәүлек эчендә Татарстанда 29 яңа коронавирус очрагы ачыкланган. Алар арасында бер шәһәрдәше бездә бар. Шулай итеп 21 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6220 очрагы теркәлде. Аларның 5062-се терелгән, 49-ы узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, авыруны җиңәргә һәм элеккеге тормышка кайтырга. Коронавирус һәм хастаханәдән тыш пневмония белән авыручыларның барысы да тернәкләндерү курсы уза. Чаллыда 7-нче шифаханәдә һәм сугыш ветераннары өчен госпитальдә шундый пациентлар белән эш алып барыла. Шундый биналарның берсендә безнең төшерү төркеме булып кайтты. Вдох, выдох, поворачиваемся вправо. Коронавирустан яки пневмониядан соң элеккеге тормышка кайту өчен төрле процедуралар аша узарга кирәк. Алар барысы да сугыш функцияләрен нормага китерүгә юнәлдерелгән. Я рада, что нас пригласили сюда, потому что мы же не знали, какие последствия могут быть после этого. А так лечение хорошее, и даже не ожидала я, что настолько это будет обширно. Вот я сейчас неделю как на реабилитации, и здесь очень хорошие виды лечения. Я довольна, и состояние улучшилось, гораздо улучшилось. Ковид госпитале булганда бирдә табиблар кулыннан 641 пациент узган иң мөһим нәрсәләрнең берсе реабилитация вакытында кешене психологик яктан да тернәкләндерү. Многие из них имеют тревогу и депрессию, страх за утраченное здоровье и то, что будет дальше, потому что есть и вопросы, мы никто не знаем, до сих пор не поймем, с чем все-таки мы столкнулись и вообще чем это может обернуться потом. У нас очень много пациентов пишут нам благодарности в адрес наших докторов, медицинских сестер и санитарок. И все-таки положительные эмоции пациенты, которые выписались, даже сейчас к нам приходят, выражают благодарность. То есть все хорошо. Пациентларга иң охшаган процедураларның берсе галотерапия, тозлы бүлмәдә утыру. Бирдә сулыш алу авырулары, аллергияны дәвалыйлар, иң мөһиме үпкәләрнең эшен яхшырталар. Һәм булар барысы да күңелле музыка астында. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда кинотеатрлар ачылды. Бүгенге көннән үк фильм яратучылар зур экранда кино карый ала. Әмма билгеле бер шартларны үтәп, тулырак алдагы сюжетта. Битлек режимы һәрбер сеанстан соң залны эшкәртү һәм тамашачылар өчен махсус утырыш. Кинотеатрлар хәзер яңаша эшли, шулай итеп гаилә һәм компанияләр урыннарыннан бергә янәшә алачак, билгесез кешеләр белән дистанция тотачак. Купил он место третье, и в программе все места блокируются вокруг этого места. И то есть уже кассир, он не может продать билет на те кресла, которые находятся рядом. COVID-19 эшкә зур үзгәрешләр кертеләр, күңел ачу үзәге хезмәткәрләре. Мәсәлән, график нигезендә һәр сәгать саен санитар эшкәртү, кинозалны һәр сеанстан соң җыештыру эшләре алып барылырга тиеш. Сейчас мы уже не сможем заполнить зал на все 100%, потому что безопасная рассадка идет. По всему кинотеатру у нас есть дозаторы с антисептиками для наших зрителей и посетителей. И, конечно же, всем посетителям необходимо быть в масках. Зарарлану куркынычын киметү өчен билетны онлайн рәвештә сатып алырга һәм QR-код ярдәмендә кинозалга узарга мөмкин.
Şolada alka marketlari tıyıla. Әлігі яңалық тұрақ йортларда орнашқан кибетлерге қоғыла. Татарстан Дәулет Советі депутатлары шәһәрдәшләрнең күп санлы шикаятләре буенча шундый карар кабул итте. Хәзер спиртлы эчемлекләрне мәйданы 100 квадрат метрдан ким булмаган биналарда гына сатарга була. Бу шартлар бары тик Шолода гына тарала. Бу администрацияга 33 алкоголь бүлеген ябарга мөмкинлек бирә. Республиканың башка шәһәрләре һәм районнарына килгәндә кибет мәйданы 50 квадрат метрдан да ким булмаска тиеш. Запретить розничную продажу алкогольной продукции в объектах общественного питания, расположенных на квартирных домах или прилегающих к ним территориях, общей площади зала, обслуживание посетителей менее 100 квадратных метров на территории монопрофильных, прошу обратить внимание, муниципальных образований, моногородов, численностью населения свыше 500 тысяч человек. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future. КАМАЗы в наличии и под заказ. Телефон 8 919 633 11 16. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205 342.